Biz sizning teleekranlarda qaynar salamlar jibaram. Men Rifat Zaripov. Demek efirda jırlağı kitapşırı dostlar. Bir saat davamında sizning bilen yaş yigitlerini kızlarını jır ülkesinde biz sınarbız. Elbette biz deganim bol da bolsa benim her vakittagi yardımcım DJ Ayon. DJ Ayon in the mix. Көріп тұрасыз жігітлер, қызлар, әзір, біз әзір. Демек біз ойыншылар білен танышабыз достар. Бірінші ойыншыбыз, Ирақ араларыны 50 қойлардан келген ойыншыбыз, танышып өтегелі Денис Ибрагимов. Денис Ибрахимов, Ташкент өлкәсе Ангрен шәһәрендә туып үскән. Әлеге вакытта Уфада яши, өйләнгән. Тормыш иптәше Фарзалия белән Зәлия исемле кызларын үстерәләр. Денис белеме буенча биюче, ләкин җырларга да бик ярата. Үзенең сольный гастроль туры хакында хыяллана, эшсезлектән һәм еланнардан курка. Девизы ирешкән дәрәҗәләрдә тукталма. Денис, мен инде һәрбер ойыншыга да үземнең бер соравымны бирәчәкмен. Иң беренче синнән башлап җибәрәбез. Менә син инде Ташкент якларыннан диелгән анкетада Башкортстанга килеп иҗат итеп яттасың. Шулай булгач сорыйм әле Ташкенттан булгач. Синең кумирың кем? Рифат, монда әзрәк кенә бүлдереп үтәм. Мен бит Ташкентта туган гына. Ләкин әти әниләр инде шунда урысча әйтмешләй акча артына чыгып киткән шаклар булган. Дөнья куып. Дөнья куарга. Инде кумир дигәндә, әлбәттә инде яшь чактан, бала чактан тыңлап үскән Руки вверх төркеме. Мен русча тирәсендәрәк инде. Руки вверх. Демәк, бу уенга килгәч, әлбәттә, куллар алга, күңел дәрт, җырлыйбыз, бейбез һәм беренче урын алабызмы? Алла берсә алырга тырышабыз. Алла берсә алабыз. Киттек, танышабыз икенче уенчыбыз белән достлар. Икенче уенчыбыз янәшәсә утырган безнең сөйкемле гүзәл сулы кызларыбызның берсе Эльвира Шейх. Эльвира Шейх үз Джигута шәһәрендә туып үскән. 1994 елда Чечняда сугыш башлану сәбәпле Башкортстанга күченеп китәләр. Әтисе авыл клубында директор булып эшләгәнгә күрә, Эльвира сәнгать дөньясына бик тиз чума. Ләкин әтиәниләре аның мәдәният өлкәсендә укуына каршы киләләр һәм Эльвира дизайнерлыкка укый. Хәзер парикмахер булып эшли һәм гастроль турлары белән йөри. Эльвира Шейх дигәч, ничектер шундый теге шейхларга мөрәҗәгать иткән шикелле булып китә. Эльвира сорыйм әле, бу шейх псевдоним гынамы? Менә шуның турында сөйләп үт әле. Бу каян килеп чыкты? Нәрсә ул? Ничек ул алай шулай шейх булырга булдың син? Шейх бу псевдоним гына, минем фамилиям Шейхидинова. 13 буква инде шуңа күрә ул бик озын фамилия, аны берсе дә искә төшереп ала алмый. Шуңа күрә кыскача шейх дип атарга уйладык. Кыскарттыгыз инде сез. Әйе. Бөтен әйберләрне кыскарткан заманда фамилияләрен дә кыскарткансыз. Уңышлы булсын, шулай булсын, әйбәт булсын. Үзең ничек телисең, шулай атасак та без дә бик шат, син дә шат бул. Күчәбез өченче уенчыбызга. Өченче уенчыбыз безнең Ямил Баймурзин, Башкортстан. Ямил Баймурзин, Башкортстан Республикасы Хайбулла районы Байгускар авылыннан Уфа мәдәният һәм сәнгать училищесын тәмамлап, хәзер Захир Исмәгыйлев исемендәге Уфа дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтында белем ала. Хобби гастрольләрдә йөрү, концертлар кую. Девизы алга, бары тик алга. Ямил, син анкетада язгансың, мин концертларга, гастрольләргә йөрергә яратам, ул минем хобби дигәнсең. Син сәнгатьне хоббига гына санагач, төп эшең нәрсә булып чыга синең? Төп эшем дә шул инде. Төп эшең дә шул, хобби да шул. Әйе, шуның белән ятасың, шуның белән торасың, тормыш яшәеше синең җыр. Әйе, Аллаһ шөкер. Менә бит шундый каян өйрәнеп бетте бу хәтле күп сөйләргә син. Ярар, танышабыз 4нче уенчыбыз белән. 4нче уенчыбыз безнең Сөмбел Муртазинов. Сөмбел Муртазина, Башкортстан Республикасы Янаул районы Истәк авылында туып үскән. Кияүдә түгел, хыялы зур сәхнәләрдә чыгыш ясау.
Хобби бию, тәмле ризыклар пешерү. Сөмбел үзен ачык күңелле, ярдәмчел кеше ди. Начар яклары юк дип уйлый. Кеше сүзеннән курка, башка җырчылардан аерылып торырга тели. Кумиры Салават Фатхетдинов. Сөмбел, сен бит инде һәмендә 3нчеме, 4нчеме тапкыр киләсең, нишләп йөрисең дип сорап тормыйм инде синнән. Нишләп йөргәнеңне беләсең. Җыр өлкәсендә өзеңне тагын бер тапкыр сынарга килгәнсеңдер. Бүген үзеңә нинди теләкләр телисең? Әйт әле. Рифат, біріншіден сізге сағынып келдім. Ой, рәхмәт, шундый приятно. Сағыным бір сезон өтті бит инде. Икенчеден үзіме тілеклер дегенде инде рәхәтләнеп күңел ашып уйнарга. Ай, шундый рәхәт, шундый приятно матур сүзләр ишеткәндә. Димәк, җәмәгать, без инде барыбыз да танышып беттек. Уенны башласак та була. Бездә беренче тур. Беренче тур, дуслар, инде җырлауга тапшыруын карап барган булсагыз, беләсез, артта экранда төрле шәхесләр, төрле артистлар пайда булачак. Мин аны әлбәттә күрмим, мин арт белән торачакмын. Сез күрсәгез, танысагыз, урыннан кычкырмыйсыз. Матур итеп кулны күтәрәсез дә, ул шәхес турында җырлыймы ул, биимы ул, шагыйрьме ул, кино артистымы, ничек тә булса, аның аңлатырга кирәк була инде. Аңлашылды димәк, әйме? Компьютер, күрсәт безгә беренче артистыбызны. Аха, иң беренче кул. Так, ничегрәк бит аңлатсам, Рифат. Биючеме ул? Бию. Без барыбыз да гомер, без дә тормышта биючедер инде ул. Шулай инансыз да дөрес әйе. Ну, сәхнәдә нишли бу? Сәхнәнеке түгелме бу кеше? Бу үзенчәлекле бер тавыш иясе инде ул. Ир егет дип әйтсәк куйсам, сиңа тагында якынрак булыр. Барс медиада күп Бу тапкыр. татар эстрадасы. Татар эстрадасы, әйе. Татар эстрадасы Барс медиа премияларында Алтын барыс премиялары. Алтын Барс премияларын ялаучы җегет. Ага. Берәр җырын беләсеңме? Бик тә менә җырын әле генә телешендә тора, ләкин сразу искә төшереп булмый. Урысча әйтмешләй, медленный җырлар җырларга ярата. Медленный җырларга ярата. Үзенчәлекле Алтын барыс премиясе, алар бик күп инде дә. Әйе, алар бик күпләр инде. Ләкин минем күңелем чыктыр үзенчәлекле дигәч, Илдар Әхмәтов түгелме? Шул. Шул? Точно шулмы? Шул. Алайса 10 балл сиңа. Зур рәхмәт. Менә бит. Кәкре атып туры тидердем дигән сүз инде бу дуслар. Менә бит 10 баллны алып та куйдык. Күчәбез икенче шәхесебезгә. Ага, Сөмбел. Мин җиңрәк әйтәм инде. Золушка киносы, Рәсәй киносы бар безнең иске. Әйе. Анда Мачеханың уйнаган иде актриса безнең. Мачеха уйнаган иде. Әйе. Фәйнә апа инде. Әйе. Кем әле? Раневская. Әйе шул, дөрес. Конечно, менә бит миңа ярдәмдә итәләр. Әлбәттә 10 баллны аласың. Мин аның Фәйнә апа икәнен искә төшердем, фамилиясын онытылган дуслар. Ярар, күчәбез 3нче артистыбызга. Иң беренче кул синнән. Бу җегет инде Салават Фатхетдинов та иҗат итеп җибәргән җегет. Үзе ябык кына, синең кебек Рифат. Минем кебек, мине үзем түгелме дип уйлап куйган. Мин дә Салават Ләкин абый. сез аның белән бергә дә эшләп алдыгыз. Бу җырчы егетме? Җырчы егет. Ришат Фазли Әхмәтов. Дөрес. Тагын 10 балл сиңа дуслар. Шуңа күрә җегетләр, кызлар йоклап утырмыйбыз, балларны алабыз һәм күчәбез 4нче артистыбызга. Ага, менә бит. Наконец-то куллар күтәрелә башлады шәйхтанда. Бу кем нишли бу? Яза. Яза? СМС язамы? Юк. Хикәяләр яза, шигырьләр хикәя. яза. Хикәяләр. Татарча язамы? Юк. Башкортча? Рус телендә. Рус телендә. Ага. Берәр язган әсәрен Искә төшерә алмыйм. Аның чәче шундый кыска менә. чәче Карре гына иртә иде ул. Кайчандыр элек мыйгы бар. Ага, мыйгы бар. Борыны бармы? Бик великий менә шундый. Великий кеше. Рус телендә. Рус телендәге Язучы. великий кешеләр бик күп бит алар. Берәр шигыре, җыры. Шулы танаулы.
озын, очлы, танаулы. Менің шекерлемені. Так, андый кіші ол біреу генә бит инде. Литература дәрісләрендә. Көз алдына келе башлады, шондай ашық маңғайлы. Әйе. Бу инде не? Васильевич, Гоголь. Әйе, Шул- Гоголь. Ай алла, 10 бал сиңа. Гогольдан да, миннен де. Бишар-бишарны бирәбез да 10 бал була. Күшәбез соңгы 5-нче шәхесебезгә. Оха, давай, менә бит. Бу биючене аңлаталы биючеме бу? Юк, был апаебыз беден йырсы. Аха, все. Бұл апаебыз Башқұртстан, Башқұрт татар эстрадасынан түгел, Ресей кемелінде популяр йырсы. Рәсәй буйлап. Ие. Ну, башкача да, татарча да жырлыймы? Башқұртстан татарша жырлый. И руссала. Бәрәш, кем икән соң ул? Кияүдәме, өйләнгәнме? Кияүдә, ие. Хатын кызы димәк. Ие. Так. Берәр йырын беләсеңме? Білем әлбетте. Йырлы. Bir almanı bişke büleyik. Berebedesini berebed. Nesi gel o? Үләйек. Үлeyik. Үлірге қолай көрітмен, конечно. Шуны йырлаймы, шул апа? Ие. Башқұрт тілінде бигерәк матур йырлайды. Башкорт телендә. Ну, моның әти-әниләре бармы соң? Бар әлбетте. Алар кем, кая эшли? Гаиләләрен белмисеңме? Атаһының исемен әйтһәм буламы? Әйт әле, әйт. Атасын да беләсеңме әллә? Беләм. Әйт әле. Рәлиф Сафин. Hey! Аны сразу атасының исемен әйткән булсаң, конечно, Алсу Сафина, шулмы? Әлбетте. 10 бал, әлбәттә булгач 10 бал инде. Димәк, җәмәгать, менә бит, шаян көлке уен җырның белән беренче турыбызның да ахырына якынлаштык. Бик зур рәхмәт әйтеп күчәбез икенче турга, дуслар. Икенче тур тагы да кызыграк, тагы да күңеллерәк булырдыр дип ышанып каласы килә, чөнки безнең егетләр, кызларыбыз шук, шаян, энергичныйлар, очып торалар, янып торалар. Икенче турда инде biz сезне музыка өлкәсендә әз генә сынап караячакбыз. Без дигәнебез әлбәттә Айон белән. Айон сезгә төрле композициялар, музыкалар уйнатачак. Һәр берегезгә өчәрки. Сезгә җырны тыңларга һәм җырның исемен һәм кем башкарганын әйтергә кирәк була. Дөрес җавап әйтәбез икән, әлбәттә 10 бал алабыз. Аның өчен мин кулыма матур үземнең шушы папкамны алачакмын. Денис, синнән башлап җибәрәбез. Әзермесен? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бисмиллаларны әйтеп, артистларны беләсең инде, танырсың Алла теләсә. Киттек, беренче музыканы тыңлыйбыз. Кем булыр микән бу? Ишеткән бармы? Нейін, проигрышны ешткән бар жырын шыд исләмейм. Менә бу соңгы араларда, соңгы бір елда менә бигрәк тә популярлашып китте. ТМТВ каналыннан аның клиплары да бик еш күренә. Бу кыз кеше дип әйтик инде. Сине дә этлисем килмей, үзем дә этләнәсем килмей. Юк. Белмисең. Юк. Менә белмәгәннәргә Айоннан шушындай музыка куйла. Кыйгак дигән сүз бу. Айон, куй әле, тыңлат. Исеңдәме, иркәм язгы кичәләр, тәүге сөю, тәүге күрешү, таң атырган шакларга батты, көткән шаклар, каба күрешү. Ишеткәнең барымы, юкмы? Жырын ешткән бар радиодан. Теге биюче булып элек кая эшләдең дигәч, радиода дигән бит берәү. Син дә шулай гына килеп чыкты. Так, тыңлыйбыз икенче җырны. Мин уйлавымча Башкортстандыкы ахырсы. Бәлки, шулайдыр. Син ялгышмыйсың? Әһә. Әле шушы елларда гына ТМТВ да катнашты. Катнашты. Әнвәр Нургалиев түгелме? Түгелме түгел. Шул. Шулмы? Соң дисең микән?
Білмеймін, біреуірде демеймін. Соң дейсің мекен, Жырның соң есімі дейсің шулай. мекен. Діріс. Білгенген ішік қоя. Наконец. Кеттік тыңлатық әлі айын. Екі арада деген қорияқа, ерек қоманда, сені яратам. Шындай матыр жырлар алып келді бізге Әнвер абайыбыз. Екіншісі оңнашылды, білдік. Әнвернің балаларını алдық, тыңлайбыз үшінші жырны. Сөндірсәң де бола, оңнада ақыры бұл жа. Ненде жырсың жырын білгеніңді білдік? Ой бұлбылым. Ай бұлбылым, дұрыс. Әлеке жарайынды. Әлекеге жырыны біз нешек дейбіз? Әлекегелеріні. Ретро жыр. Ретро жыр дейбіз. Тағын ненде жырлар бар біздің? Халық жыры. Дұрыс. Халық жыры. Ай бұлбылым. Ай бұлбылым. Қой әлі айын тыңлады. Ай бұлбылым. Ай бұлбылым деп жырлатып та бітірмеді енді бізден айыр. Нүні шекілі болмасын, жауапларını алдық, балларını алдық. Көшеміз екінші ойыншымызға. Елбері, кәйіфлерін шек? Яқшы. Яқшы болғаш демек барсыда әйбәт деген сөз енді. Тыңлайбыз жырларını, жауап береміз, һәм балларını алабыз. Бірінші жырны тыңлайбыз. Ишіткенім юк шул бұл жырны. Ай, нешек ешткен болмасын енді радиолардан да түшмей, ТМТV каналынан да түшмей, утюг қабыстанға жырлана тұрған жыр бет енді бұл. Әйт енді, он балаласың бейт. Эльмира Нагимова түгілдір енді. Түгіл шыл, түгіл. Міне білмегенлерге біздің айын сыразы айын тыңлат әлі. Uyla әлі сыздары, яшерекні қыздары, Uyla ağlına кейін басында қыздары. Uyla әлі сыздары, яшерекні қыздары, Uyla ağlına кейін басында. Кім бұл дейкен бұл? Güzel Urazова. Yok енді güzel Тоғышы шаған бет. Түгіл, шаған ғынадыр енді. Азалия Зиннет гармоншы абыйыма деп ізгіленіп жырлый. Ярар тыңлайбыз екінші жырны. Фирдус Тимаев. Тыңлап етер. Ринат Рахматуллин. Дұрыс, Ринат Рахматуллин. Жыр. Кил Келмей. yazıları ма? Ястырын. Yok, yaz түгіл. Келді, келінің екінші түрлісіншік бұла. Шакыру. Дұрыс, шақыр ғына мені жыры білен. Айын қой. Шырған зұр yollarga, сиңе olan hislerini, salam şuşu jırlarga, salam şuşu jırlarga. Енді 10 бал бере алмайым, ошоламасағыз 5 кіна бал қоябыз. Риза мұсыз? Ризалға шырға енді қоя бар. Қоя бараға, бұтен вариант жоқ аймыз. Жәмәға, жігіттер, қызлар, шушы ойында оқ, сұрауларға оқ, дұрыс толы жауаплар беріп отырғандағына сіз жеңіп шығашақсыз. Аннан матурда жырларсыз, баллар да көп болыр, ләкин бірінші-екінші турда алмаған баллар білен қыз қарашақ, жоңа көре иқтибарлырақ болып дұрыс жауаплар берсек еді. Тыңлайбыз үшінші жырны. Qarlar
ява, язлар. Дәрҗәрен дөрес көйлисең әйе. Исемен оныттым. Жырның исеменме? Юк, жырның... Жырчысының исеме. Әйе. Жырчысының исеме ничек дип аңлатыйм икән? Менә ир белән хатын бергә яшиләр дәйме? Аерылалар да, алар нинди була? Аерылгач ул уже. Аерылган була инде, конечно. Свободныйның татарчасы ничек була? Иркен. Ну, дөрес, ир шу урыннарын гына алыштырырга кирәк. Ирек Нугманов. Дөрес, Ирек Нугманов. Жырның исеме дә дөрес әйттең инде, тыңлат әле Айон. Ярлар бала, ак яулыкта күздән юлларга, ак сулар көйли сыман, яман суламый бала. Менә бит, дөрес тулы җавап алабыз да 5 кенә түгел, 10 балны алып куябыз үзебезгә. Дусларым, матурларым, эфирда жырлау вакыт тапшыруы бездә икенче тур. Янып киеп, жырларны эзлибез, жырчыларны табабыз. Менә килә инде 3нче уенчыбыз янына да якынлаштык. Кәефләр ничек, Камил? Аллага шөкер, бик тә яхшы. Ай, рәхмәт, молодец. Май кыяр шикелле елмаеп утырасың. Алла бирсә, жырчыларны да танырсың әлеме? Бәлки. Так, беренче жырны тыңлап узыйк әле. Кем башкара микән, нинди жыр микән? Киттек. Гүзәл Уразова. Дөрес, Гүзәл Уразова, жырның исеме. Иран кызганска каршы итләмәем. Белмисең да? Бәлки Ярдәм итәрсең дисең. ярдәм итәгез, бәлки белермен дә. Нинди шундый ачык кеше булып була икән ул, ничек дип әйтим инде, менә шушы гаилә темасын дәвам итәбез инде. Өйләнешкәч, яши башлагач, Аллаһы Тәгалә шушы гаиләгә нәрсә бүләк итә? Гаилә. Әйе, шушы гаиләгә нәрсә бүләк итә? Тагын бер тапкыр сорыйм. Балалар. Дөрес, жырның исеме? Балалар. Ай, молодец. Рәхмәт. Кайылардан беләсез сез, ай, Айон тыңлат әле, жырны тыңлыйк. Бүләге булсыйып туймас газиз балалар яратылып яши бәхетле ата-аналар. Шуннан да бу инде хәттаның клибы да бар, Дубайга барып 11 балалы гаиләне төшертеп кайтканнар иде, карагыз. Клибын күргәнең бар. Тыңлыйбыз икенче жырны. Басын кем йырлай икән? Буны йырлаусылар күп инде, конечно. Әлбәттә. Иң беренче булып жырлаган кешесе бар аның. Әйдә жырын әйт әле баштан. Авторын әйтәм беренче. Әйт, авторын әйт. Рамил Сурагулов. Әйе. Әйтмә һин авыр сүз. Әйе. Йырсыһы, буны Ирек Нугманов та йырлай. Әйе, ул да жырлады. Уны анарга кадәр алданрак йырладылар. Уга тиклем. Менә бу Татарстанныкы эшләпә киеп йырлый ул. Мунир Рахмаев түгел. Олрагы. Аха. Шут кенә. Рафаил Латыпов. Ул кепкәгә бит әле, точно. Ай, ул кепкәгә. Ай, молодец. Җавап! Бер. Тик. Ике. Менә молодец, үзе санап бара бит ул. Әйтеп куяйм инде. Әйтеп куя әле. Может, дөрес тә булыр. Может, дөрес тә булыр. Ирме ул? Ну, мин хатын кыз теге эшләпә киеп җырлаганы бәлки бардырдыр да. Точно. Ир.
Әлдә килгәнсең әле Ямил. Син булмасаң бу кадәр кызык булмыйдыр я. Мин сиңа кызык ясаганың өчен булса да, инде уйлап та утырма, җырында дөрес әйттең, авторында дөрес әйттең. Мин сиңа 5 кенә балл бирә алмам инде. Җырын тыңлат әле Айон. Әйтмәсин, авырсың сәйтмәсин, йөрәк бите болайга яралы, җырларны шаулатып җырлыйсың, гөрләтеп яшисең әле. Кем булды икән бу? Юк, таный алмайм. Таный алмасаң да Асаф абый Валиев булды бу. Асаф Валиев дигән җырчы бар Татарстанда. Беләсеңме син аны? Тәүге ишеттем. Шулаймы моны? Әйе. Ярар, әле Татарстан белән юллар якынайыр, ишетерсең, күрерсең, белерсең, барсын Алла да. бирә. Ну мин сиңа 10 баллны барыбер бирәм, чөнки син авторларына кадәр дөрес иттереп әйттең. 10 балл синеке. Тыңлыйбыз чираттагы 3нче җырны. Ну? Бұл Башқұртстандықы әле Татарстандықы ма? Татарстанныкы. Аха. Так, қатын-қыз шикелек. Шикелле түгел, точно. Хиде өмсе. Ага. Менә ұша торган әйберләр нәрсә була әле? Самолет түгел. Шебен. Шебен нәрсә? Қош. Шебен нәселеннән була алмый бит инде. Мин дә кошлар нәселеннән дип җырлый. Оф, күч әле, сине кырыга утырыйм әле. Кызык синең белән. Кара әле, син безнең группага килмәстең микән? Сақыр хағыз не? Аптырап тұрмапсың Син келер? чакырып та түгел, син үзең дә килергә можеш. Әлбәттә. Кара әле, Ямил. Җырның исемен белдек. Җырчысын да әйтсәң, 10 балны аласың бит малай. Иркә. Кетте бу хәтәгә бөтен нәселне санап. Шул нәселдән. Аян. Менә бит. Белмәгәч шушылай ди шул. Кошлар мәсәленнән Аштырам туган илгә, сихри ташлы кеше булган, сихри туган җиргә, туган җиргә. Менә шушылай иттереп җырлый бездә Татарстанның гүзәл сылу кызларыбызның берсе Лилия Хайруллина. Мин дә кошлар нәселеннән дип җырлый. Ну борчылыр урын юк. Син инде яртысына булса да дөрес җавап бирдең. Күчәбез 4нче уенчыбызга. 4нче уенчыбыз инде ул әзер, янып тора, киеп тора, көтеп тора. Шулай бит әймесең бел? Әлбәттә. Алай булгач тыңлыйбыз беренче җырны. Башы танышыкты. Нигә припевын уйнатмыйларсың менә? Менә белмим шул инде. Нигә икәнен. Менә ул җырчыны безнең Ямил әйтте инде бая. Шул түгелме дигәндә шушы җырчыбызның исемен әйтте ул. Иркә түгелме? Дөрес, Иркә. Иркәнең нинди җыры? Сандугач. Афәрин, дөрес. Сандугачым җыры белән Айон кой. Сандугачым таларда, күзләремгә айларда. Менә бит, җырны да белдек, җырчысын да белдек. Тыңлыйбыз икенче җырны. Марат белән Айрат. Марат белән? Айрат түгел исемен уныттым. Марат белән Артур дуэты, дөрес. Артур. Җырның исеме? Белмим. Кыштан соң. Саңгырауларга 2 тапкыр азан әйтмиләр. Кыштан соң. Әйе, кыштан соң. Нәрсә була? Яз.
Ну инде бусына әлбәттә мин инде үзең дә әйтә алмагач бал бирә алмыйм. Айон нишәтәбез? Жыршысына шутлана мısın? Менә баштан тыңлыйк әле җырны. Yazlarda sine ezilen, yazlarda sine takın. Yazның birinci şəkşəyin, tiksine ezip birin. Yazның birinci şəkşəyin, Үзеңә өзеп бирдем. Ишеткән бар идеме? Var. Бар инде Артур белән Маратның язлар турындагы җырлары. Ну инде 5 бал булса да бирәм мин сиңа. Ачуланмыйсың? Үзеңә рәхмәт җавапларың өчен. Һәм тыңлыйбыз чираттагы 3нче җырны. Кеттек достlar. Әйдә. Карап отырган тамашачылар, әйт инде шул бит инде утырасыз инде. Монда килгәч булмый шул. Иң шибәр диләр. Тагын нәрсә диләр? Матур диләр. Тагын нинди диләр? Güzel. Güzel диләр, әйе. 1 2 3 Cevap? Bilmiyorsun, jırım bilem, ismini bilmeyeyim. Ne diyorsun? Jırın tınlağında bit yazıp koymuyorlar başından. Менә сезгә диелгән вакыт чыкты. Җырны тыңлап карыйк әле. Çayqala sularımız, çayqala sularımız, Qaysı yıldızlar arasında yürüyen yollarımız. Айкала суларыбыз, шайкала суларыбыз дип Җәвит Әбү Шакиров җырлады. Мин дә сиңа исемен әйтмим. Кайткач бу җырны эзләп табып, исемен белеп миңа шалтыратырсың әле, яме? Ну җырның исемен әйткән өчен 5 бал бирәбез инде. 5 бал. Каян килеп, каян китмәгән. Тулы бал биреп булмый. Сылукай җыры иде, дуслар. Шулай бит. Ярар, инде ниһаять 2нче турында ахырына килеп җиттек, дуслар. Күчәбез 3нче турга. Дуслар, инде сез утыра арып та беткәнсездер. 3нче турда безгә янәдән экран кирәк. Экранны инде мин дә күрәм, сез дә күрәчәксез. Экранда төрле рәсемнәр, төрле башваткычлар, шундый. Шушы рәсемнәрне бергә кушып, җавабын гына әйтергә, җавабын табырга кирәк булачак. Уйлар өчен вакыт бик аз. 30 гына секунд. Қолны күтәрәбез, җавапны әйтәбез, 10 балны алабыз. Аңлашылды? Беренче биремдә сезгә 3 сурәтнең уртак ягын табарга кирәк була. Тиз генә кеттек. Симбел беренче кул синнән булды? Amerika. Дөрес, афәрин, Америка. 10 бал. Теге алалмаган балларны куып җитәсең син ала теләсә. Икенче сорау, шулай ук сүрәтләрне нәрсә берләштерә икән әйтергә кирәк. Уйлар өчен нибары 30 секунд. Киттек, дуслар. Симбел тагын кул синнән. Математика. Математика. Oku, ders, kitap, bilim. Дөрес, укыту, дөрес. 10 бал синеке. Җегетләр, кызлар, йоклап отырмыйбыз, баштан колны күтәрәбез дә җавапны әйтәбез. Хәзер экраннарда танылган башкаручының танылган клибыннан кадр яшерелгән булачак. Сезгә башкаручының исемен һәм әлбәттә җырның исемен әйтергә кирәк. Карыйбыз экранга. Ага, әйдәле. Аиша түгелме? Аиша түгел. Ямил. Кемгә ошаган? Güzelim diyen yarısı var bit әле? Әйе. Шул түгелме? Юк, ул түгел. Кызганыч, вакыт чыкты. Берегездән дә җавап булмады. Дилә Нигъматуллинаның Дилә Нигъматуллинаның шул да җитә клибыннан кадр иде. Ярар, борчылыр урын юк, чираттагы сорау. Сезнең өчен тагын 3 сүрәт, карыйбыз да җавапны әйтәбез. Син бел вообще гел алдан. Bal. Әлбәттә бал булмыйча нәрсә булсын инде, бал. Һәм соңгы 5нче сорау. Шулай ук сүрәтләрне нәрсә берләштерә икәнен карыйбыз экранга һәм җавапны әйтәбез. Олигархлар.
Олигархлар. Байлык. Дөрес, олигархлар ди. Байлык. Шулай итеп, дуслар, без инде 3-нче турга да кайсынадыр җавап таптык, кайсынадыр таба алмадык, но без аны ярып чыктык. Хәзер инде һәммәгезнең дә ничә бал туплаганын әйтер мизгелләр, вакытлар килеп җиткәндер. Әйтеп узыйк әле. Денис, дустым, синнән башлап җибәрик. Ничә бал дип уйлыйсың син дә? Миңа не жалко, Рифат, күпме бирәсең шул минеке инде. Сиңа не жалко, сиңа 50 бал җыелган. О, 50 рәхмәт. синдә. Рәхмәт. Эльвира, син дә күпме дип уйлыйсың? 25-30. Дөрес, 25 бал синдә. Һәм инде безнең Ямил брат, синеке? 15 тә уйлайм. Алай үзеңә аз бәя куйма, 30 бал синдә, 30 бал җыелган. Һәм инде иң күбе синдә Сөмбел, 60 бал. 60. Менә дуслар, балларны белдек. Хәзер инде бездә 4нче тур. 4нче тур бик җайлы, бик рәхәт дисәк тә була, бик катлаулы дисәк тә була. Чөнки монда матур иттереп, дөрес итеп җырларга кирәк. Шуны безнең җырлауки аппараты бәяләячәк һәм балларны да ул куячак. Монда инде минем кирәк тә юк дисәк тә була, ләкин мин сезне тыңлап утырачакмын. Денис, янәдән синнән башлап җибәрәбез. Рәхим ит, чыг әле бирегә. Яулыкларым әллә синең, яулыкларым әллә синең, шигелгән юлларыма әллә сирин, юлларыма сибелгән. Юлларыма әллә сирин, юлларыма сибелгән. Сине күреп бар табигать, сине күреп бар табигать, сөенгән. Әллә инде üzülгәнсең, сириннән. Әллә инде üzülгәнсең, сириннән. Яшим миндә синең сагыш, синең тавыш. Яшим миндә синең сагыш, синең сүз. Мөмкинме соң танышырга, табышырга, мөмкинме соң сиринсез? Мөмкинме соң танышырга, табышырга, мөмкинме соң сиринсез? Мөмкинме соң Әфәрин, Денис, бик зур рәхмәт шушындай матур безнең Фирза абыйның җырларында искә төшереп, безгә бүләк итеп киткәнең өчен рәхим итеп утырабыз орыннарыбызга. Әле тамашачыларыбыз да безнең белән бергә җырлашып утыргансыз. Шулай бит. Инде
Безнең караоке аппаратының балларын экранда чагылачак. Карабызык әле ничә балл күрсәтер микән? 87 балл. Начар түгел Денис, бик әйбәт балларының берсе бу. Шулай достар, без дәвам итәбез, чакырабыз үзебезнең Эльвира Шәйхне. Сине күргән сайын шатланамын, бәхетемә тигән өлештән. Бер елмаеп карауларың синең, кадерлерәк алтын көмештән. Син бәхетле булсаң миңа җитә, ниләр тели алыйм мин тагын. Минем беләнме син, түгелме син, тик бәхетле генә бул җаным. Яратырга мине өйрәттең син, онытылып бөтен дөньядан. Һәр яңа көн җиргә туган саен, гашыйк булам сиңа яңадан. Син бәхетле булсаң миңа җитә, ниләр тели алыйм мин тагын. Минем беләнме син, түгелме син, тик бәхетле генә бул җаным. Син бәхетле булсаң миңа җитә, ниләр тели алыйм мин тагын. Минем беләнме син, түгелме син, тик бәхетле генә бул җаным. Җаныкаем диеп эндәшсәм дә, син минеке түгел әлегә. Синең белән таныштырган язмыш, кавыштырса иде мәңгегә. Син бәхетле булсаң миңа җитә, ниләр тели алыйм мин тагын. Минем беләнме син, түгелме син, тик бәхетле генә бул җаным. Син бәхетле булсаң миңа җитә, ниләр тели алыйм мин тагын. Минем беләнме син, түгелме син, тик бәхетле генә бул җаным. Син бәхетле булсаң миңа җитә, ниләр тели алыйм мин тагын. Минем беләнме син, түгелме син, тик бәхетле генә бул җаным. Син бәхетле булсаң миңа җитә, ниләр тели алыйм мин тагын. Минем беләнме син, түгелме син, тик бәхетле генә бул җаным. Минем беләнме син, түгелме син, тик бәхетле генә бул җаным. Эльвира Шәйх, малай, менә бит рәхәтләндереп, матур иттереп.
Жайылып кетіп, матур еттеріп, жырлап бердің бізге, бөлек еттің, ашылып, рахаттанып, шын көңілден. Әм енді біздің караоке аппаратыда мен айтам, шой ашылып кетіп, неше бал қойыр мекен, қариқ әлі. Міне бей, 88 бал біздің караоке аппаратыда ашылып кетті, бәқіт тілеп 88 бал қойды. Жәмәғат бізді жырлауы тапшыруы һәм 4-ші тур бара. Бізді жігіттер, қызлар өздерінің матур жырларын бізге бөлек етелер. Ямил, дос, сені шақырып шығарым әлі, рәхим ет әлі. Оппа, оппа деп күні келіп шыға ол. Нендей жыр әзірлеп келдің екен біздің тамашашыларға? Бұл ердің исімейінде әйдегі достар, ерлайық бірге деп атала. Ерсізін айтып тұрмайым, сөйкей, бұл ерді көп ерсілар ерлай. Рәхим ет әлі, әйді әлі. Мен де ерлап алайым әлі. Давай сен де. Әйдегі достар, ерлайық бірге. Татарстан байықылын. Кедіктер, бүлік етіп сәскелер үдмәнім, мен хізге ең матур ер үдләнім. Ол ерді таптым Қазан қалағында, мұңлық күй ұттым Турғай телінде. Әйдегі тұттар ерлайық бірге, ең матур ердарды хайлап қына, ең матур ердарды хайлап қына, ешелік дүниялы хайрап қына. Әйдегі тұттар ерлайық бірге, ең матур ердарды хайлап қына, ең матур ердарды хайлап қына, ешелік тұттар хайрап қына. Бейбіт тұттар, хоп! Hürmetli tamашашылар, мехінге башқұрса бақып көрдім. Хей! Еппа! Хуп! Хей! Хай, рахмет! Келдім хізге, изелдіңіз тесіп, хізді хағынып, қанатланып ұсып, құш қанаттары менің еңімді, ер қанаттары менің көңлімді. Әйдегі тұттар ерлайық бірге, ең матур ердарды хайлап қына, ең матур ердарды хайлап қына, ешейік дүниялы хайрап қына. Әйдегі тұттар ерлайық бірге, ең матур ердарды хайлап қына, ең матур ердарды хайлап қына, ешейік дүниялы хайрап қына. Оппа! Ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-лай. Қалғанын өтеді ерлаған. И біргіліп, әйдегі тұттар ерлайық бірге, ең матур ердарды хайлап қына, ең матур ердарды хайлап қына, ешейік дүниялы хайрап қына, ең матур ердарды хайлап қына, ешейік дүнияларда хайрап қына. Рахмат. Молодец! Ай, афарин, Ямин. Вот сенен энергетика прет сенен, әймәк. Әдірек тұрышқан болам енді шында. Молодец, молодец. Рахимет, отыр, Ямин. Рахмат. Алла. Шындай матур ерлайһың. Шырақ қатып қарап тұрным. Ай, мен де башқұртша хүйлей башлағаным бітенді. Хиңе Ай, қошылып. афарин. Ну, жәмәғат, достар, міне шушындай жігіттеріміз жанып кейіп тұрғанда нешеге енді жырламайсың, нешек ойнамайсың, нешек көңіл ашмайсың. Әлбәтті караоке аппаратыда хиңелі бір ат хеңге қойған әлі. О! 85 бал! 85 бал аппарат қойса, бір балны бейген үшін өзім берем сеңа. От, рахмат! 86 бал сенікі. Міне бет, достар. Һәм енді Сүмбіл, сені шақырып шығарық әлі.
yaşa yaramay Birniga de qaramay Muhabbatsiz yaşa yaramay Шынында бик зур рәхмәт. Мәхәббәтсез, яратусыз яшәү ярамый, дуслар. Яратып яшәргә кирәк. Менә нәкъ Сөмбел шикелле, нәкъ безнең шикелле, нәкъ сезнең шикелле. Дуслар, Сөмбел. Ничә балл куер дип уйлыйсың инде хәзер аппарат бужырга? Bilmim Белмибез шул, беребез дә белмей. Экранга гына карыйсы кала. О, 84 балл. 84 балл. Әле берегез дә 80-нән дә төшмәде, гел артты да артты. Дуслар, инде ничек кенә булмасын, без 4-нче турның да ахырына килеп җиттек. 4-нче тур биткәч, димәк инде уенның да ахыры җитте дигән сүз. Инде ничек матур иттереп, кызып, исәнләшеп башлап җибәргән булсак, уенның төгәлләр мезгилләр килеп җитте. Хәзер инде кайсыгыз ничәнче урында, ничә балл җыеп, нинди урыннар яулаганын әйтер мизгилләр вакыты. Шулай итеп, дуслар, тотынып утырыгыз инде. Ничәнче урында икәнегезне беләсегез килсә, алай дигәч Әмил ябышты сразу. 4-нче урында безнең 113 балл белән Эльвира Шейх, Эльвира Рәхимет. Һәм инде безнең 116 балл иясе 3-нче урында Ямил Баймурзин. Ямил. Һәм шулай ук 137 балл иясе 2-нче урын. Менә үзен белеп тора инде Денис Ибрагимов, Денис Рәхимет. Һәм безнең 1-нче урында җиңүчебез 144 балл туплаган Сөмбел Муртазина 1-нче урын, дуслар. Инде Берегез дә күңелегезне, кәефегезне төшермәгез. Шуннан да уенга килгәч, уен уйнау, катнашу һәм инде 4-нче, 3-нче, 2-нче урын яулаган уенчыларыбызга без бүләксез җибәрмибез. Ива мебель фабрикасыннан махсус сертификатлар белән бүләклибез, дуслар, сезне. Рәхим итеп кабул итеп алыгыз. Талдан ясалган нык һәм эксклюзив кул эшләнмәләре Ива мебель фабрикасында. Ива мебель – экологик чиста продукт һәм кабатланмас дизайн. Фабрика адресы Балтач районы, Янгул авылы. Инде безнең 1-нче урынны яулаган Сөмбел, сиңа менә шушындый махсус TMTV каналыннан сертификат бирәбез. Бу инде үзеңнең яраткан җырыңны TMTV каналыннан күрү мөмкинчелеге булачак. Әле алай гына да түгел. Сиңа 1-2 сүз әйтергә вакыт та бирәбез. Мин күп сүз әйтеп тормыйм. Бер генә сүз әйтәсем килә. Бик зур рәхмәт. Ой, рәхмәт. Үзеңә, рәхмәтеңә рәхмәт. Шуннан да, дуслар, әгәр дә сезнең дә шулай ук шушы җегетләр, кызлар урынында буласыгыз килсә, рәхим итегез. Без сезне һәр вакытта да көтеп торабыз. Аның өчен бары тик безнең электрон адреска үзегезнең фотоларыгызны, видеоларыгызны, җырларыгызны гына юлларга кирәк. Ә без сезне түземсезлек белән көтәбез, дуслар. Нигез тарта гел үзенә, әткәй-янекәй көтеп торганында, бәхет тулы була шушы нигезләрдә, әткәй-янекәй тигез булганында, бәхет тулы була шушы нигезләрдә, әткәй-янекәй тигез булганында, аерма дип сорыйм Ходаемнан, ялгызымны бер калдырма. Озын гомер бирче әткәй-янекәемә, парлы канатларын кайырма. Озын гомер бирче әткәй-янекәемә, парлы канатларын кайырма. Бар дөньяның яме сезгә ингән, безнең өчен сез бит гөлләрдәй, йортыбыздан нурлар, нурлар сибелгәндәй, сез булганда әткәй-әнекәйләр, йортыбыздан нурлар, нурлар сибелгәндәй, сез булганда әткәй-әнекәйләр, аерма дип сорыйм Ходаемнан,
yalgızımны bürüp kaldırma. Uzun ömür bir şey etkeyen keyime, barlı kanatların kayırma. Uzun ömür bir şey etkeyen keyime, barlı kanatların kayırma. Yalnız kaldırma. Var bulbullar kibik şükürdeşir, yaşlısız gel soyrar kışlarday. Siz bulgandağına bizde bit bəxtli, ayırma dip sorayım Xudaydan. Siz bulgandağına bizde bit bəxtli, ayırma dip sorayım Xudaydan. Ayırma dip sorayım Xudayımdan, yalgızımны bürüp kaldırma. Uzun ömür bir şey etkeyen keyime, barlı kanatların kayırma. Uzun ömür bir şey etkeyen keyime, barlı kanatların kayırma. Barlı kanatların kayırma.